Исәнмесез, кадерле дуслар. Сезне язучылар балаларга дигән циклдан әзерләнгән тапшыру тыңларга чакырабыз. Бүгенге тапшыруыбыз шагыйрә, Татарстан язучыларының Абдулалиш исемендәге әдәби премиясе лауреаты Йолдыз Әдип кызы Шәрәпованың «Ялкау тел» һәм «Колакчын кигән кояш» дигән китаплары турында барыр. Аның берсе «Ялкау тел» дигәне, татар һәм рус телләрендә басылган. Төсле рәсемнәр белән бизәлгән әлеге китаплар турында шагыйрә Йолдыз Шәрәпова безнең белән дә уртаклашты. Әйдәгез, шушы урында тапшыруның авторы Дания Гайнетдинованың шагыйрә белән булган кыска гына әңгәмәсен тыңлап үтик. Хәерле көн, Йолдыз. Хәерле көн. Менә китапларың белән сөендереп куйдың әле. Бигрәк тә күңелгә якын балалар китапларын күрү. Минем шатлык инде ул сезнең шатлык, укучы шатлыгы. Ялкау тел. Бу китап русча һәм татар телендә чыкты. Хәтер нәшриятында. Ялкау тел ленивый язык. Миңа шулай Ходай бирәдергәндер инде, юлымда әйбәт кешеләр күбрәк очрый. Һәм менә бу китапның тәрҗемәчесе Нью-Йоркта яшәүче Сурая Пагайнуллина. Ул үзе Татарстан кешесе, Камытамагыннан. Үзе филолог та түгел, биолог. Төп күзәнәкләр белән эшли, микробиолог. Ләкин гомер буе туган телгә мәхәббәт, менә шушындай шигъри телне саклап калган гаҗәеп кеше. Аның белән күбрәк сөйләшкән саен, аны күбрәк белгән саен шундай дөнья киңәеп китә, шундай бик кызык кеше. Китап дөнья күрер алдыннан шушы сөенечне уртаклашырга Америкадан, Нью-Йорктан кайтты. Бергәләп сөенешеп йөрдек, мәктәпләрдә очрашуларга йөрдек. 78нче мәгариф үзәгендә булдык, 20нче татар гимназиясендә. Шундай бик күңелле булды инде. Ничек ул китап аңа эләкте? Минем Кайналмасы дигән китабымны үзенә биреп җибәргән идем, бүләк итеп таныштырдылар да. Мин аның бер тәрҗемәсен укыдым да, ул миңа бик ошады. Авторның үзенә караганда да старак язылган бит бу дип, һәм аның белән очрашасым килде. Очрашып китапны биреп җибәрдем. Ул электрон почта аша аларны тәрҗемә итеп җибәреп торды. Яшәсен интернет дияргә туры килә инде бу вакытта. Икенчесе «Колакчын кигән кояш» дигән китабым, монысы сүз нәшриятында чыкты. Бу дәүрәк, монда бер генә дә кабатланган шигырь юк, бөтенесе яңа шигырьләр. Бәлки инде таныш булырга мөмкин, Сабантуй газетасыннан укылган булырга мөмкин, һәм китап булып басылганнары юк бу шигырьләрнең берсенең дә. Ун җырда керттем мин анда нота белән. Балаларга хәзер бит инде җырлар аз, балалар җырлары диләр, ирәнсеннәр, җырласыннар дип, менә шуңа күрә бу китапның үзенчәлеге шунда, аның 10 җыры да бар. Ул җырлап тора. Йолдыз, менә бизәлешләре бик матур. Моннан да матур китаплар чыккалаган булды инде минем әйме. Алар билгеле бар. Монда рәсемне мин үзем ясаттым, рәссамнан, үзебезнең Алексей Мамаев, Сабантуй газетасының рәссамы, шулай итеп матур итеп ясады. Аннары китапның кәгазе бик ак, шундый саф инде, бик матур, шунысы белән күңелгә. Мен балаларга матур шатлык бүләк иткәнмендер дип ышанып калам инде. Шушы ике китаптан да китап исеме белән аталган шигырьләр укып китәм. Хәзер укыйм. Үзе колакчын кигән кояш. Үзем күрдем, бүген чын, кояш кигән колакчын. Колакчыны күп төсле, салават күпер төсле. Мин дә колакчын киеп, яраткан кием тыңлап, көне буе йөри алам, хәтта кушылып җырлап. Гаҗәпләнмәдем күргәч, ялганламыйм, әйе чын, модадан калмыйм дип кояш, киеп куйган колакчын. Кәйфе шәп, йөзе көләш, авызы колакка җиткән. Эх, беләсе иде кояш, нинди ки тыңлый икән. Бу шигырь, менә әйтеп китим инде, бу колакчын кигән кояшны мин Илгизәр Солтанның туган авылына баргач, бик салкын көн иде, без аның истәлегенә туган авылына бардык, Әлки районы Искәнҗәрә дигән авылга. Шунда мин күккә карадым, күктә колаклы кояш иде. Без аны нишәптер менә Илгизәрнең үзенә, ул үзе дә кайтып тыңлыйдыр шикелле, шулай тоелды ул миңа. Менә шушыннан язылган шигырь ул. Колаклы кояш күп вакыт ул кыш көне була бит инде. Монда җәй ясаган. Ялкау тел. Бер малайның авызында яшәгән ди ялкау тел. Р хәрефен әйтми генә сөйләшә икән ул гел. Сакау тел ул ялкау тел. Менәсе килми өскә, тиясе килми төшкә, кыймылдый көчкә. Шуңа күрә р хәрефен әйтә белми ди бу тел. Ялкаулансаң һәр вакытта шулай була шул ул. Бел, бу малайның сөйләвеннән каргалар да көләләр, чөнки алар р хәрефен дөрес әйтә беләләр. Эт тә белә ырылдый, мияубикә мырылдый,
Хәтта трактор белә, тырылдап тауга менә. Ә малайдан чыкмый. Теле ялкау шул, йоклый. Мин ышанам, аның теле. Ялкау булмый башлар беркен. Теле белән уртак телне малай да табар бәлкем. Рәхмәт, Йолдыз сиңа инде тагын шушындый матур китаплар чыгарга насыйп булсын. Амин, амин. Балаларыбызны сөендерергә насыйп булсын. Яңа китап ул автор өчен генә түгел, укучы өчен зур шатлык. Безнең әле татар балалары, укучыларыбыз китапнан аерылмаган, алар аны көтеп торалар. Кадерле кунак кебек. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Тапшыруыбызны Йолдыз Шәрәпованың әлеге китапларына кергән шигырьләре белән дәвам иттерәбез. Яңа кирәк. 3 яшьлек нәни энекәш чаңгы сырап йөдәтә. Әтине чаңгы эзләтеп кибетләргә йөгертә. Алып кайтты бер көн әти. Шундый матур чаңгылар. Энекәшем бик сөенде. Күзләре ут яндылар. Шул ук көнне әти белән чыгып китте урамга. Без дә аларга иярдек. Карамадык буранга. Чаңгыларын киеп алды. Йөгереп китмәкче булды, чайкалды да барып төште, итегенә кар тулды. Тагын торды, тагын ауды, туннары булды аппак. Әйтте аннан әтиемә, бераз торгач аптырап. Булары ди йөри белми, яңаларны алып кайт. Юата, ни булды быел кышка, тамчылар таматышта, ялгышып та яумый кар. Безгә үпкәсеме бар, буранламый кытырып, бар урамны тутырып, кыш бабай ничек килерсең, чаналарга утырып. Энемнең яшьле күзе, үпкәле һәрбер сүзе, әгәр чынлап килмәсә, бүләген дә бирмәсә, абыяны юата, бик тырышып аңлата. Әгәр карлар яумаса, бар урамны тутырып, килер быел кыш бабай, велосипедкә утырып. Үкену. Әни әйтте, кит каршыннан шул телевизорның, җитәр. Былай иртә кич карасаң күзләрең бик тиз бетәр. Әбием дә әйтеп килде. Тыңламыйсың сүземне. Бу чаклы иелеп язма. Бозасың бит күзеңне. Бигрәк инде әби әни, ни сөйлиләр әлләни. Ничек бозылсын ул күз? Бетүе дә юк бар сүз. Уйдырмага ышанмыймын. Мин зур малай бит инде. Ә бер көнне күзләремә әллә инде күз тиде. Авырталар, кып-кызыллар, яшь кыялар җитмәсә, эшләр харап иде, әти табибка алып китмәсә. Сакларга кирәк булган шул. Эх, белгән булсам элек. Йөрим хәзер бабай кебек, борынга күз легелеп. Колаклар нигә кирәк? Беләсез микәнсез? Нигә кирәк колаклар? Ишетергә генә түгел, күрергә кирәк алар. Ничек алай дисезме? Хәзер аңлатам. Үзегез дә шаккатарсыз бу гаҗәп яңалыктан. Колак тотып тормаса, күзгә төшә ул бүрек. Бүрек төшеп каплагач, берни дә булмый күреп, күзен капланган килеш кыен шул ул йөрергә. Димәк, колак ярдәм итә безгә әйбәт күрергә. Песнәк. Бигрәк суык кышларын, белмим, ничек кышлармын. Азык табу бик кыен, жан асрау бар уем. Яныма шып килде, бер песнәк шулай диде. Ашыга икән бит песнәк, тик утырыйк без нишләп. Идәге бер тартмадан әти җимлек ясады. Тары, көнбагыш салдык, песнәк
тәмләп ашады. Сыйлансын әйдәп снәк, арыгандыр күбешләп, бар кортларына юк итте. Җимлектә безнең рәхмәт. Ялган хакында чын. Безнең өйдә ялган яши. Белмим, каян килгәндер, безнең өйнең адресен белмим, ничек белгәндер. Һәр пычмакта саклап тора. Яшәве чынлап хак. Мине дә ялганлашырга котырта әле кайчак. Ялган белән очрашсаммы, үзгәрәм шул ук мәлдә. Берәүгә дә язмасын һич калырга минем хәлдә. Күзен йоммый да ялганлый, шундый оста ул ялган. Нигә менә безгә килгән? Бездә аңа ни калган? Ялган белән бер үк өйдә торып булмас бит һаман. Әгәр бездә яшәп калса, минем хәлләр бик яман. Ничек куып чыгарым соң? Каян табыйм бер хәйлә? Чындырысын әниемә сөйләп бирим әллә? Шулай итсәм, минем яннан чыгып качар ул үзе. Моннан ары безнең өйдә нишләсен соң бер үзе? Сәбәп. Табын янында әни мине һәр чак битәрли. Син улым бигрәк шапшак, күлмәгеңдә күпме тап. Нигә ашыйсың түгеп? Син бит инде дәү егет. Кара әнә, ул әле шундый нәнә, ул әле бәби генә, ләкин шулай булса да, түкмичә ашый белә, тамызмаган бер тамчы. Аннан үрнәк алсаңчы. Кызык та соң бу әни, мине юкка битәрли. Үзе белмим икәнни. Мин шул сәбәбен беләм. Энемнең авызы түбән. Кыска гына араны бик җайлы гына үтеп, кашыктагы боткалар, тәмле-тәмле шулпалар энемнең авызына киләләр шул тиз җитеп. Кыска булгач аралар түгелмичә калалар. Ә минем авыз кайда? Әйтерсең менгән айга. Шушы ерак арага, ул сыек шулпаларны, ул сыек боткаларны кашыкка салып кына бар, үзең ташып кара. Билгеле инде түгеле, яртысы төшеп кала. Сәбәбе ерак ара. Тылсымлы түбәтәй. Әбиемә нәрсә бүләк итим икән туган көненә? Бүләк итеп шигырь сөйлим аңа туган телемдә. Әбиемә минем бүләк бик тә ошаган икән. Ул үзе дә бүләк бирде, бәрхет түбәтәй чиккән. Серле булды бу түбәтәй, тылсымлы булды мәллә. Тәртиплегә әйләнәм мин башыма кигән мәлдә. Әниемне дә тыңлыймын, шаярмыймын, йөгермим, энемне дә елатмыймын, елап кеше көлдермим. Түбәтәйле башым белән сугышып йөриммени, түбәтәйле башым белән буялып кириммени. Чүп зары. Мине ташлап калдырдылар, салмадылар чүплеккә. Хәзер аптырый үзләре җирдә пычрак күплеккә. Җирне чүпләү әйбәт түгел, моны үзем дә аңлыйм. Ләкин аяк кулым юк бит, савытка төшә алмыйм. Күр инде бу хәлне син, оят, бик оят инде. Кешеләр өчен кызарып, чүпчәр булып ят инде. Кызыл китап. Кызыл китап сатып алдык. Калын, кирпич кадәрле. Һәр битендә бер җан елый. Белмәдегез кадерне. Кызыл китап сатып алдык. Авыр, күтәреп булмый. Шул китапка карау белән күңел шомланып уйлый. Алдагы елда чыкканы бу кадәр калын түгел. Кадерсез югала бара. Табигать ана. Гадел. Шул ике кызыл китапны чагыштырып актарам. Тегесендә исән затлар,
китапта гына калган. Уйларым урау, кызыл китап кулымда. Былай барса, булыр анда безгә дигән урында. Кыярлар ник саргайган? Бигрәк тә эшли инде гаиләдә барчабызда. Вакыт таба алмыйбыз барырга бакчабызга. Бер көн барып карасак бакчабызны шаккаттык. Бер кыяр түтәленнән 3 чиләк кыяр таптык. Ләкин хикмәт, һәммәсе яшел түгел, сарылар. Сары күзләрен кысып үпкә белә карыйлар. Без югында үскәннәр, безне зарыгып көткәннәр, бигрәк каты көткәннәр, саргайышып беткәннәр. Карадым кыярларга, бирелдем хыялларга, дәваны искә төште. Ул да кыярлар төсле. Нәрсә кемне үстергән? Кишер үстерә диделәр. Әтием дә, әни дә. Кишер белән дуслаштым мин авылда, дәванидә. Шу бүләннәрен утадым, сулар сиптем киширтән. Кай арада җәйләр үткән, китәргә вакыт җиткән. Әни күргәч танымады. Ай кызым, дип дә үскән. Әнием дөрес әйткән. Әйе, кишер үстерә. Ялкауланмый эшләсәң, беләгеңә көч керә. Мин сипкән суны эчкән, күр, кишер ничек үскән. Файдалы үтте ялым, чынга ашты хыялым. Эре кишерләрне сайлап, әби бәлеш пешерде. Мин кишерне үстердем. Кишер мине үстерде. 2-3-4 3 көпчәкле чагында шундый шәп йөри иде. 2 көпчәккә калгач, әллә инде күз тиде. Аварга гына тора, бер сулга, бер уң якка, әле кулымны бәрдерә, әле төшә аякка. Нишләгәндер бу Вилсәпит, тыңлаусызга әйләнде. 3 тапкыр йыгылдым инде, 2 тапкыр әйләндем. Тик шулай да үпкәләмим, дуслар идек бит элек. Йыгылсам да йыламыймын, мин бит инде зур егет. Сәпит кадәр сәпиткә шул 2 көпчәк аз, беләм. Машина ничек тиз йөри, ул шул 4 көпчәк белән. Сез шагыйрә, Татарстан язучыларының Абдуллалиш исемендәге әдәби премиясе лауреаты Йылдыз Әдип кызы Шәрәпованың Хәтер нәшриятендә басылган Ялкау тел һәм сүз нәшриятендә дөнья күргән Колакчын кигән кояш дигән китаплары белән таныштыгыз. Тапшыруны эфир өчен тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфия Гыйлаҗи, мөхәррир Дания Гайнетдинова әзерләде. Шигырьләрне Талгат Хаматшин укыды. Без сезгә күңелле матур көннәр теләп, киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Сәламәт булыгыз, дуслар. Тапшыру Татарстан Республикасы матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр чаралары агентлыгы ярдәмендә әзерләнде.